Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Пычак белән казыйлар, аяк белән тибеп ваталар, яңа домофоннар кемгә камашаулый. Җиңү көне уңайнан сугыш ветераннары күңелен күтәрделәр, шәһәрдәшләр ишегалды белән җырлыйбыз акциясында катнашты. Изге Рамазан айының санаулы көннәре калды, чаллы халкы Гаит бәйрәменә әзерләнә. Заманча домофоннар урнаштырга өлгермәделәр, инде аларны ватучылар да пәйда булды. Берәүләр сагысыз ябыштырып, камерасына төкереп китсә, икенчеләре бөтенләй пычаклар белән зыян сала. Панельләргә тибеп эштән чыгаралар. Шулай зыян салучыларның берсе видеокамерага эләкте. Хәзер аның белән хокук сакчылары эш итәчәк. Теманы Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Әлеге видео социаль челтәрләрдә бик тиз таралып өлгерде. 40 яшьләр тирәсендәге хатын-кыз ишекне ачучы булмагач, домофонга берничә тапкыр суккалый. Соңыннан сүгенеп аягы белән тибеп панельне эштән чыгара. Жительница не с нашего дома, видимо, при опьянении она перепутала подъезды с чужого дома и стучалась вот в наш подъезд. Надеюсь, наши жители будут более внимательны. Заманча домофонның айрыуча камерасына зыян килә, аны шушы көннәрдә яңага алыштырдылар. Их надо наказывать, потому что если это просто оставлять путем выговора, это никакой вывод человек не делает, соответственно, будет повторяться такие вещи. Яршалы зонасы элемтә үзәге директоры әйтүенчә, бу беренче шундый очрак түгел. Март аеннан инде 3 панельне ватырга өлгергәннәр. Камераны тибеп аткан хатын-кыз буенча оешма җитәкчелеге полициягә гариза язган. Хотелось бы сказать, конечно, что общество накажет, но на самом деле там просто будет взыскание. Взыскание в виде конкретной суммы за порчу имущества. Все. То есть это достаточно весомо, и мы так будем поступать с каждым. Теге хатын-кызга административ штраф түләргә туры киләчәк, шулай зыянны каплау да аның өстендә булачак. Зыян күләме әлегә ачыкланмаган. Шуны билгеләп үтәргә кирәк. Панель якынча 50 000 сум тора. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тынычлык өчен хезмәт май. Шундай девиз астында Россия Бәйсез профсоюзлар федерациясе бөтен ил буенча автойөреш үткәрә. Хабаровск, Пятигорск, Ростов-на-Дону, Санкт-Петербург һәм Тула инде озату нокталары булды. Активистлар маршруты Йорча-Лошада узды. Бөтен Россия автойөреше 12 апрельдә Владивостоктан старт алды. Ярты ай эчендә активистлар 5 меңнән артык чакрым юл уздылар. Шул ук вакытта колонна яңа катнашучылар белән тулылана. Мы едем по всей стране, мы видим, как народ относится к нашему общему делу. Мы подключились от мала до стара, все выходят с флагами, именно искренне все люди выходят, радуются нам, желают нам счастливого пути, выносят хлеб-соль. Нам с вами предстоит перенастроить цепочки поставок, чтобы предприятия не стояли. Нам с вами предстоит перенастройка финансовой системы, чтобы люди не сидели по горло в ипотечных кредитах. Нам с вами предстоит большая работа по внедрению большего количества элементов справедливости в нашем обществе. Кадет мәктәбе укучылары шәһәр кунаклары өчен кечкенә генә тамаша оештырдылар. Шуннан соң махсус операциядә һәлак булганнар 1 минут тынлык белән искә алынды. Автоузышта катнашучылар Ватан-Ана мемориал комплексы территориясендә мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Это сплачивает наш народ, членов профсоюзов в отдельности, каждого делает их ближе. Мы поддерживаем президента в его решениях. Чәчәкләр салганнан соң акциядә катнашучылар солдат вудкасыннан авыз иттеләр һәм Казанга юл тоттылар. 1 майда автойөреш катнашучыларның Кызыл мәйданда каршы алачаклар. Аннан Берләшкән профсоюз автоколоннасы Волгоградка юл тотачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Җырлар, бүләкләр һәм яхшы кәеф. Җиңү көне алдыннан 39-да 10 йорты янында бәйрәм оештырылды. Мәшәллалар ишегалды белән җырлыйбыз бөтен Россия акциясына кушылды. Микрорайонда яшәүчеләр һәм мәктәп укучылары Бөек Ватан сугышы ветераннары белән бергә 82-нче кадет мәктәбенең тынлык һәм бәрмә уен кораллары оркестры астында җиңү көне җырын башкардылар. В преддверии 9 мая хотели создать такое праздничное настроение нашим ветеранам, чтобы они запомнили, они уже все в возрасте, всем уже 90
за 90 лет уже им всем. 39-нчы комплекс бер генә хәрби патриотик акцияны да читтә калдырмый. Ел сайын алар Георгий Тосмасы, Тынлык күгәрчене, Җиңү йолдызы кебек чараларда катнашалар. Ә быел алар ишегалды белән җырлыйбыз бөтен Россия акциясында да теләктәшлек күрсәтергә карар кылдылар. Тогда было 6 лет, он там очень тяжело было. Папа не было совсем, один раз было письмо только. 39-да 10 йортында 9 бейік ватан сугышы ветераннары яши. Ишегалды белән җырлыйбыз акциясында аларның 4-се катнаша алды. Сәламәтлекләре буенча бәйрәмгә килә алмаучыларны өйләренә барып котлыйлар дип билгеләп үттеләр оештыручылар. Поздравляю вас с наступающим праздником. Немногие дожили до этой годовщины. К сожалению, время берет свое, но мы рады видеть тех, кто дожил до сегодняшних дней. Желаем им здоровья и всего самого прекрасного и наилучшего. Мирного неба над головой. 54-нче мәктәп укучылары бәйрәмгә акагаздан ясалган күгәрченнәр һәм шарлар белән килгән иде. Бәйрәм концерты Бөек Ватан сугышы ветераннарына чәчәкләр һәм бүләкләр тапшыру белән тамамланды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Изге Рамазан ае ахырына якынлаша. Бер ай буе мөселман кардәшләр ураза тотты. Таң атканнан алып кояш баеганга кадәр ашау ишүдән, гыйбат сөйләүдән, начар уйлардан, гамәлләрдән тыелды. Мөселманнар күбрәк гыйбадәттә булырга, изгелекләр кылырга омтыла. 2 май Гаит бәйрәме. Лилия Хабибҗанова теманы дәвам итә. Әниса Гайфуллина пенсиягә чыкканнан бирле елда ураза тотам ди. Шәһәрдәш каршылыклы хисләр кичерә. Тиздән Гаит бәйрәме җитүенә сөенә һәм шул ук вакытта изге Рамазан аеның бик тиз үтеп китүенә борчыла. Быел бик җиңел үткәрдем, Аллага шөкер. Быел һава карамый икән, һава начар түгел иде бит инде. Сүдә түгел дә, җылы сүдә түгел, суык та түгел иде. Бик рәхәтләнеп Аллага тапшырып, калган көннәрне тотып бетерергә насыйп булсын. Бер ай буе мөселманнар ашау ишүдән, җинси мөнәсәбәттән тыелып торды. Күбрәк гыйбадәттә булырга, Коръән укырга тырышты, мохтаҗларга ярдәм итте, изге гамәлләр кылды. 30 апрельдә Чаллы мәчетләрендә соңгы тәравих намазы укылачак. Ә инде 2 майда Гайд-эль-Фитр ураза бәйрәме. Гаит бәйрәм безнең Чаллы шәһәрендә мәчетләрдә инде әйтик иртәнге 6:30-да, 7 яртыда Коръән уку белән башлана. 1 ярты сәгать Коръән уку була. Аннан соң төп өлеше ул сәгать иртәнге 7-дә Гаит вагазы. Аннан соң инде 7:30-да, 8 яртыда безнең инде Гаит намазы укыла һәм сәгать инде 8-ләр тирәсендә безнең менә шу мәчет тирәсендә булган Гаит бәйрәменең бер өлеше инде тәмам була. Гаит намазына кадәр садакалар бирелергә тиеш. Азык-төлек белән дә акчалата да ярый. Быел фитр садакасының минималь күләме 150 сум. Хәлле шәһәрдәшләр 800 сум итеп бирә ала. Җитди сәбәпләр аркасында уразасын тота алмаучылар фидия түләргә тиеш. Аның күләме 300 сум. Моннан тыш хәленнән килгән мөселманнар зәкәт тә чыгара. Лилия Хабибҗанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә Рамазан аеның 29-нчы көне сәхәр ашауны төнге 12 сәгать 39 минутка кадәр тамамларга кирәк. Ифтар вакыты 8-нче 6 минутта. Якынлашып килүче Гайд-эль-Фитр ураза бәйрәме мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыбыз, кылган изге гамәлләребез Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылсын. Йортларыбызга тынычлык, татулык һәм муллык ирешсен. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на зеленую неделю саженцев, рассады и инвентаря с 27 апреля по 1 мая. Выставочный центр «Экспокама». Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20.